Свердловск өлкәсенең татар милли хәрәкәте аксакалы Фәрит Носратуллин үзенең 70 яшьлеген билгели. Татар иҗтимагый эшчәнлеген Фәрит әфәнде 80нче еллар ахырында Мәҗит Гафури исемендәге иҗтимагый оешмада башлый. 1997 елда исә Свердловск өлкәсенең милли мәдәни мөхтәрияте барлыкка килә. Октябрьск районының мөхтәрияте җитәкчесе итеп аны билгелиләр. Бүген дә Фәрит Гафи улы актив тормыш алып бара. Туган якны өйрәнүчеләр берлеге әгъзасы. Хатыны белән бергә Коръән уку һәм гарәп телен өйрәнү дәресләренә йөри. Тулырак киләсе видеоязмада. 20.000 kişi 12 günde karargan. Güzelliğe getiririz. O big kup 20.000 kişi 12 günde. Anda komentarlar cevap yazıp bitirip bulmayı. Buna burada. Ne indimatör girlay, ne komentarlar yazarlar. Buna benim eşim şolinde. Şu komentarlarga cevap verip oturamın. Екатеринбург шәһәрендә гомер итүче Фәрит Носратуллин актив эшчәнлеген социаль челтәрләрдә дә алып бара. Мәсәлән, берсендә Свердловск өлкәсе татарларының милли мәдәни мөхтәрияте төркеменең администраторы булып торса, икенчесендә дуслар, туганнар һәм якташлар төркемендә 56 меңгә якын язылучысы бар. Заманча чаралар ярдәмендә Фәрит әфәнденең җәмәгать эшчәнлеге мөмкинлекләре тагын да киңәя. Ул Свердловск татарлары уздырган барлык зур чаралары турында мәгълүмат бирергә тырыша. Моннан тыш туган теленә, мәдәниятенә, гореф-гадәтләренә битараф булмаган кешеләрне берләштерә. Темалар benim kızıklı. Anda millet turunda, telebizden yazmışı turunda, tatarski humor. Оныгы Данил белән шахмат уйнау Фәрит Носратуллинның тагын бер яраткан шөгыле. Ben Dalil memnun davranıyorum. Senin kaldığın dikkat. Böyle karar. Данилга да дәват исе һәм дәван исендә бик ошый. Алар белән уздырган мизгелләр бик әһәмиятле. Я очень люблю дедушку и бабушку. Мы с ними очень любим играть в шахматы, в шашки. Бабушка часто меня угощает всякими сладостями. Мы ездили в Татарстан, ходили в мечеть, молились там. У моего дедушки день рождения, ему скоро исполнится 70 лет. Желаю дедушке добра, счастья, долголетия, всего наилучшего. Рәсимә ханым ире һәм уның арасында барган шахмат уеннарын күзәтеп барырга ярата. Тик озак түгел, эше күп. Аеруча яз көннәрендә, яшьләренә карамастан, Носратуллиннар 10 сутой бакчаларында җиләк-җимеш, яшелчәләр үстерә. Балаларга да җитә, үзебезгә дә җитә. Анда минем 3 абыем бар, аңа да җитә. 4 семьяга бүләбез инде. Бәрәңгесе дә, кишерен дә, алмасын да, әле алма безнең күптән түгел генә бетте. Фәрит абый да, Рәсимә апа да авылда туып үскән, шуңа күрә тормышларын җир эшкәртүдән башка күз алдына да китерә алмыйлар. Рәсимә ханым Башкортстан Республикасы Борай районы Чалчак авылыннан. Фәрит әфәнде шул ук республиканың Балакатай районы Сандалаш авылыннан. Bizim yine şecere, Karagöz, 1702 yıldan beri benim pradetler. Bugünkü günkü kadarım benim arar. Anın etiği bula, alar bunda kirmegen bir tüzügen sakta, alar bulmagandır indi. Рәсимә белән Фәрит Носратуллиннар моннан 49 ел элек Свердловскта танышкан. Икесе дә заводта эшләгән. 2 улы, 3 оныгы бар. Балаларны яхшы тәрбияләдек, тик туган тел мәсьәләсендә борчулар бар диялар. Elbette özümüz bile yürüyüz medeni üzerinde, Tatar dilini unutmazka gerek, Tatar söyleşirge gerek diye biz evuz balalarımızla Tatar şeyderiz, alar bizge Rusya cevap kaytara ne işleysin yine. Alar üzerinde Tatar demişse bilersin, Tatar yürekliler, Türk diye Tatarsa söyleşir bilir, elbette Tatarlar da kıslı. Фәрит әфәнде фикеренчә, кешенең көче аның дус тату гаиләсендә. Бу гаиләнең зур табын янына җыелулары әле алда. Чөнки яраткан әти, дәү әтиләренең юбилее көтелә. Бу көндә Фәрит Гафи улын хөрмәт иткән һәр кеше үз котлауларын һәм теләкләрен җиткерер. Аларга без дә кушылабыз. Олия Садыкова, Альфия Габдушева, Татарлар, Екатеринбург.